Без Тукай юлы дип аталучы туристик маршрут буйлап сәфәребезне дәвам итәбез. Юлыбызны күпмедер дәрәҗәдә бөек шагыйрьнең биографиясенә туры китереп, тукталасы урыннарыбызны хронологик тәртиптә алып барырга тырышканга күрә, узган тапшыруда без Тукайның дөньяга килгән авылы Кышлавычта булдык. Әти-әнисе үлгәч, Габдуллажанны сыендырган Өчиле авылына да тукталдык. Өчиледә бабасы Зиннатулланың күп балалы гаиләсендә тормыш бик авыр булганга күрә, Тукайның Казанга озатылуы, анда яңа татар бистәсендәге матур гаиләгә урнаштырылуы турында да әйтеп уздык. Бүгенге тапшыруны шул урыннан дәвам итәбез. Тукайга алай тиз генә Казан малае булырга язмаган була шул. Мөхәммәд Вәли белән Газизә икесе дә көтмәгәндә бер үк вакытта ширләп китәләр һәм без үлсәк бу мескен бала кемгә калыр дип борчылып, алдан алы Тукайны кире үзенең бабасына Зиннатулла муллага Өчилегә кайтаралар. Шулай итеп Тукайның юлы янәдән үзенең туган якларына килеп чыга. Өчиле авылында әлбәттә шул 1-2 ел эчендә генә тормыш әллә ни алга китмәгән була әле. Бабасы да аның өчен бик борчыла. Әше туклы тормышта яши. Инде Зиннатулла мулла үзе дә яшәргә таба бармый. Шуңа күрә инде ул Тукай өчен борчылып, шулай ук аны кемгә дә булса тапшыру ягын карый башлый. Һәм андый кеше табыла да. Шулай итеп Тукай күршедәге Кырлай авылына җибәрелә. Нәк Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Алдагы юлларын укып тормасам да була. Кырлайның җырчы тавыклары бөтен татар дөньясына яхшы мәгълүм. Шулай да Шүрәле киятенә юкка тукталмадым. Анда Кырлай авылын Тукай күзләре белән күрергә, Тукай заманындагыча туярга ярдәм итүче юллар да бар, хәтерләсәгез. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Монысы бизәкләре булды. Инде тарихи фактларга күчик. Кырлай авылының тарихы бик борынгы заманнарга барып тоташа. 1700 елның урталарында инде безнең территорияда, Татарстан территориясында мәҗбүри чукындырулар башлангач, Иске Кырлай авылы җирлегендә яшәүче 3 гаилә урыс динен кабул итәргә теләмичә, менә шушы безнең Ия елгасы буенда урман кисеп 3 йорт салалар һәм Кырлай авылына яңа Кырлай дигән исем кушалар. Шуңа дәлилләнеп инде безнең Иске Кырлай авылы булып тора бүгендә һәм инде безнеке яңа Кырлай авылы. Чыганакларда яңа Кырлайның Новопоселенная Гарь, Кече Кырлай дигән исемнәре дә очрый. Кече Кырлайы былай да аңлашыла, ә менә Гарь дигән атамага аптырарга ашыкмагыз. Урманлы җирдә нигез салынган яңа авылларга еш бирелгән андый исем. Гарь, ягъни яндырылган урын, авыл халкының урман төпләгәненә ишарә. Авыл төзү генә түгел, яшәү өчен чәчүлек җирләре дә кирәк булганын онытмыйк. 18-19 гасырларда авылның 904 десятина җире булган, халык дәүләт крестьяннары буларак теркәлгән. Гадәти җир эшкәртү, мал-туар асрау белән бер рәттән читек чиккәне дә билгеле Кырлай халкының. Менә шундый авылга уллыкка килә Габдуллажан. Ниһаять Кырлайга барып кердек дип яза Габдулла Тукай. Сәгъди абзыйның йорты басу капкасыннан кергәч тә бик ерак түгел икән, бераз гына ара узганнан соң без читән коймалы, салам түбәле, тәбәнәк кенә бер йортка килеп җиттек дип әйтә. Сәгъди абзый юлда сөйләгәнчә, минем әни шушы капкадан чыгып каршы алды, ачык йөз белән каршы алды һәм арбадан күтәреп мине җиргә төшерде дә өйгә алып кирип китте дип тә искә ала. Менә ул Сәгъди абзый йорты. Салам түбәле булмаса да, шул чорына туры китереп ясалган һәм бүгенге көндә Кырлай авылында Тукай музей комплексының бер өлеше буларак яшәп килә. Әлеге йортның тарихына килсәк, ул 1978 елда ук торгызыла.
капка коймасы, келәте, каралты курасы, кар базы, сиртмәле коесы белән бергә. Хәзерге яңартылган кыяфәтендә Сәгъди абзый йорты 2016 елда кабат ачылды. Монысы инде меценатлар тырышлыгы. Араларыннан Тукай премиясе лауреаты, шагыйрь Рөстәм Закуанның бу комплексны булдыруга куйган хезмәтен аерып атап узам. Монда килгән кунакларның бу матурлыкка сөенүе безнең аны искә алуыбыз рухына дуга булып барып ирешсен. Шундый шәхесләребез тырышлыгына күрә без бүген Кырлай кебек авыллар тарихын үз күзләребез белән күрә алабыз. Ул вакытта да инде Кырлай авылы бик кичкенә булмаган. Безнең авылда 2 катлы мәчет мәдрәсә эшләгән. Аның беренче катында малайлар өчен мәдрәсә булса, икенче каты инде мәчет вазифаларын башкарган. Һәм Кырлай авылында менә бездә шундый документ саклана. Ул заманда абыстайга йөреп 13 кыз бала белем алган, мәдрәсәдә 17 малай белем алган дип әйтелә. Һәм инде Габдулланы Кырлайга алып килгән безнең Сәгъди Салихов. Моны инде барыбыз да белә. Сәгъди абый ни өчен алган дигән сораулар күп вакытлар күп кешене борчый торгандыр. Беренчедән, ир бала инде ул ярдәмче булырчы булса, икенчедән нәселне дәвам иттерүче, һәм өченчедән Сәгъди абый билгеле үзенә файда да эзләгән. Чөнки ирләргә генә җир бүлгәннәр, имана җире, һәм инде Габдулланы алып, күбрәк җир алырмын җир бүлгәндә дип өметләнә ул. Ләкин җирне бүлгәннәр 15 елга бер, Тукай өчен ул билгеле җир алырга өлгермәгән, әмма Ходай Сәгъди абыйны үзенчә бүләкләгән. Нәкъ 1 ел дигәндә Габдулланы алып, Сәгъди абыйның үз малае туа Садретдин, бу инде ятим бала алган кешегә, үзенә сыендырган кешегә Ходайның үзенчә бик матур, бик зур бүләге булган. Сүздә юк, Сәгъди абзыйның үз йортына үги бала алып кайтуында имана җире алу өмете кебек тормышчан сәбәпләр дә булгандар. Ләкин аның Тукайга карата ихлас, эчкерсез мөгамәләдә булуына бернинди дә шик юк. Сәгъди абзыйның каралты куралары артында үсеп утыручы Нарат та бу сүзләргә үзенә күрә дәлил булып тора. Аны Тукай Кырлайга килгән елны ук яңа әтисе белән бергә утырткан дип сөйлиләр. Сәгъди абзый гаиләгә ир бала килү шатлыгын әнә шулай билгеләп, киләчәккә истәлек булсын дигәндер инде. Тышта бераз эшләрен караштыргач, атын туаргач, әти дә өйгә керде дип искә ала Габдулла Тукай. Ул өйгә керү белән хатын бар балага катык белән ипи китер дип әмер бирде. Әни дә шунда ук базга төшеп миңа бер табак белән катык алып менде дип әйтә. Мин инде Казаннан кайтканнан бирле юньләп ризык күрмәгән булганлыктан, әлеге ипи белән катыкны бик теләп ялт иттердем ди. Инде тамак туйгач, әнидән рөхсәт сорап, урамга да чыгып киттем ди. Игътибар итеп, шушы исендә калганнар әсәренең кәефләрен барлап чыксак, нәкъ менә Кырлайга килгәч, Тукай инде үзен белә башлаган вакытта, инде үзе хәтерләгән вакыйгаларны барлаган вакытта, шушы Кырлайдагы биографиясын дип әйтик, бик яхшы күтәренке рухта искә ала. Һәм биредә Сәгъди абзый йортында ул үзе әти һәм әни дип дәшерлек кешеләрен ниһаять таба. Шагыйрь тормышында тоткан урыны буенча да, иштәлеге буенча да Сәгъди абзый йорты үзе үк бер музей комплексы булып тора. Йорт хуҗалыгыннан тыш, шул ук легендар Нарат янында булдырылган тематик паркка игътибар итегез. Биредә Тукай әсәрләре геройларын, шагыйрьнең киләчәк буыннарга җиткерәсе фикерләрен барлап кына да ярты көн вакыт уздырырга мөмкин. Искиткеч осталык белән башкарылган тимер сыннар да үзенекен итә. Бу урыннан халык өзелмәгәне күренеп тора. Шүрәленең мөгезе ялтырый ук башлаган. Димәк, туристлар ярата торган ырымнар, риваятләр дә ябышып өлгергән инде урман сакчысына. Кырлайның бу өлешендә тагын бер музей барлыгын оныта язганбыз. Сәгъди абзыйның күршесендә генә Әхмәтхан байның 2 катлы йорты урнашкан. Шулай итеп, биредә 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында татар авылларында яшәгән төрле катлам кешеләренең яшәешен чагыштырып карау мөмкинлеге дә бар.
Юлда йөрүчеләр нинди генә кызыклы маршрут белән йөрсәләр дә, рухи азык белән генә тамак туймый шул. Бу уңайдан шушы инде Кырлай якларына Тукай маршруты белән ял итәргә килүчеләр татар халык ашларыннан да авыз итәргә мөмкин. Казан артында инде гомумән шушы халык ашларының йөзек кашы булган камыр ризыклары да бик популяр һәм алар бик зур осталык белән эшләнәләр. Әлбәттә, бар ит ризыклары да мантые булмасын, тутырмасы булмасын, пилмәннәре булмасын, ләкин инде татар халкы шәй ярата, инде баллы ризыкларда җитәрлек. Кош телен, шәкшәкне һәм башкаларны биредә күрергә була. Әлбәттә инде ипиләрсез, күмәчләрсез дә булмый һәм иң кызыгы булар барысы да биредә җитештерелә. Ягъни көнне-көн көнгә бүген генә миштән пешкән свежий ризыклардан гел авыз итәргә мөмкинлекләре бар монда килүче туристларның. Әлбәттә, аларга дегустация ясап карарга була, үзеңгә ошаганын сайлап алырга мөмкин һәм инде заказ биреп, әле башка көннәрне дә пешереп алып китәргә мөмкин. Шушында инде ял итү генә түгел, үзеңнең башка ял көннәрендә дә планлаштырып, запас туплап китә аласың. Аннан соң инде безнең халыкка да барып җитте ниһаять сәламәт яшәү рәвеше дигән, һәм инде соңгы берничә елда борай ярмасының файдасы турында бик күп сөйләделәр, һәм инде борай бәлешләре, алар инде бик зур өстәлләрдә генә күренә торган шундый затлы ризыкка әйләнде. Борай ярмасында сатып алырга була биредә, һәм иң кызыгы, бу борай ярмасы шушында Арча җирендә үстерелгән ярма булып тора. Килосы 35 сумнан. Кибетләрдә чагыштырып карагыз. Габдулла Тукай Кырлайга килгәч, туйганчы ашаган кара икмәк белән катык турында аеруча җылы хисләр белән язса да, хәзерге заман кешесен ашау белән генә шаккаттырып булмый. Шуңа күрә тарихтан бераз читкә китеп, Кырлайның кунакчыллыгы сыйфатында күреп үтик. Алдан ук әйтеп куям, бу авылның бар рәхәтен тояр өчен бирегә ким дигәндә 2 тәүлеккә килергә кирәк. Авыл дисәң хәтерең калыр, чөнки монда тукталган кешеләргә массаж ясаучы да, тын юлларына сихәт алу өчен тоз бүлмәсе дә, рестораны да, уңайлы йокы бүлмәләре дә каралган. Теләгән кеше ашсу осталарының камыр ризыкларын пешерү серләренә төшенергә, җигүле атта йөрергә, тау шуарга мөмкин. Әгәр дә инде авыл мондый булмый, авыл гади һәм тыныч булырга тиеш дисәгез, Кырлайның җәяү йөреп күреп чыгарлык матур почмаклары җәендә, кышында җитәрлек. Теләсәгез шул ук җигүле атларга утырып, урманга алып барып, ухада пешереп ашаталар. Бу яктан Кырлай туристлар белән эшләп өйрәнгән инде. Аның өчен менә безнең күршедәге кунакханә, ул кунакханәләр алар үзләренең билетларын саталар. Мәсәлән, гаилә килә кунакханәгә, ул инде ул билетка ул суммага кергән, анда ашавы да кергән, кунакханәдә тору, мунчасы да, безнең музейны карап чыгу да кергән шул ук бәягә. Шуңа күрә ул единый билет дип атала инде. Уңайлы. Менә үзебезнең музейга килгәндә, безнең музейның билетлары балаларга 100 сум экскурсия белән, шушы 2 катлы музейда экскурсия, аннан соң Сәгъди абзыйга барабыз, бай йортында экскурсия була. Менә шушында фильм карау, бөтенесе шул 100 тәңкәгә, ылыларга 130 сум. Әлбәттә, Тукайны яратучылар, тарих белән кызыксынучылар һәм Казан артының иң кунакчыл һәм иң ачык йөзле урыннарын, матур урыннарын күрергә теләүчеләр, никадәр генә шундый энтузиастлар булсалар да, кая гына барырга риза булып торсалар да, бер кемнең дә Тукай юлы буенча барам дип, нәкъ менә шул Тукай чорындагы урыннарга килеп эләгәсе килми. Без барыбыз да рәхәткә күнеккән инде бүгенге көндә. Әлбәттә инде ял итәргә киләсен икән, тарих өйрәнергә, матурлыкны күрергә киләсен икән, ул матурлык булырга тиеш. Без аны менә шундый Тукай ягы икән, Казан арты икән, бай итеп, зыялы урын итеп күрергә өметләнәбез. Һәм бәхетебезгә каршы, Казан артында бүгенге көндә бу яктан барлык уңайлыкларда булдырылган. Без Кырлай авылындагы шушы ял базасының туристлар өчен дип махсус эшләнелгән зур комплексның бер өлешендә. Инде моның эчендә нинди урыннары һәм нинди күңел ачу чаралары бар икәнен алга табарак карап узарбыз, танышып узарбыз. Ләкин иң беренче чиратта татар халкында кунак каршылаганда
Бірінші номер астында торучы мәҗбүри пункт ул әлбәттә Монша. Биредә алар берәү генә дә түгел әле. Сүз башым бит шүрәле дигәндәй, Кырлайның төп музеена күчик. Кырлайдагы Тукай музее соңгы елларда Кыш бабай резиденциясе буларак та дан казанды. Чыннан да бу ике катлы бинаның бер өлеше кыш айларында салкын патшалыкка әверелә. Шул сәбәпле без килгән көнне дә биредә бер артлы чаралар уздырылып торды. Ләкин бу музейның төп эшчәнлегенә һич комачауламый, киресенчә, аңа игътибарны арттыра гына. Экспозициягә күчкәнче шунысын әйтеп үтик, музей бинасы үзе үк бер тарих. Бу комплексның төп бинасын, аның эчке һәм тышкы бизәлешен, бина тирәсендәге скульптураларны Бакый урманчы проекты буенча башкарып чыгалар. Бу проектны һәм бинаның барлык декоратив элементларын бөек рәссамыбыз махсус Кырлайга килеп, монда яшәп эшли. Шуңа да әлеге музейның үз йөзе, тарту көче бүгендә югалмый. Элек мәктәп балалары гына килсә экскурсияга автобуслар белән хәзер шимбә ял көннәрендә, бәйрәм көннәрендә әтиәниләр белән балалар үзләре килү ул менә арта бара. Анысы да безнең өчен бик шатлык. Чөнки безнең музейыбыз ул хәзер музей гына түгел, менә татарның мәдәни үзәгенә әйләнеп бара. Монда төрле кичәләр уздырабыз. Төрле выставкалар ачыла. Һәм дә менә үзегез күрәсез, менә бу матур залда кино күрсәтү, мультфильм күрсәтү җиһазлары куелды. Һәм дә инде менә булар бөтенесе бергә туристларның артуына китерә. Һәм дә менә инде күптән түгел генә безнең Тукай юлы дигән маршрут ачылып китте. Ул әле яралгы хәлендә генә. Бу Тукай юлы маршруты монда җыю ат белән яки велосипед белән килү өчен эшләнгән. Казаннан монда кадәр инде җыю килүчеләр дә бар, велосипед белән килүчеләр дә бар. Һәм инде аның төрле направлениялары булачак. Кыска юллары да, зур аралыкны үтүдә. Менә әле күптән түгел генә безнең бер спортсменыбыз йөгереп килде. Казаннан монда кадәр 12 сәгатьтә йөгереп килеп җитте. Ел дәвамында Кырлайга әнә шулай йөгереп, җәяүләп, машина, автобуслар белән килүчеләр саны 60 меңгә җитә. Декабрь-гыйнвар айларында гына да бирегә уртача 6 мең кеше килергә мөмкин. Шуларның 70% чит төбәкләрдән. Казан тирәсендә яшәп тә Кырлайны күргәнегез булмаса, уйланырга вакыт минемчә. Бу музейда сез бүтән бер кайда да булмаган берничә аеруча кыйммәтле экспонат күрә алырсыз. Кырлайдагы Тукай музееның экспозициясе бик бай һәм төрле өлешләргә бүленгән. Без хәзер шушы экспозицияның Тукайның җаекта яшәгән чорына кагылышлы өлешендә без ул чорның эчтәлегенә кереп тормабыз, чөнки бу тапшыруга без аны гомумән дә сыйдырып та бетерә алмыйбыз. Анда керсәк батабыз дигәндәй, мондагы бер экспонатка гына тукталып узасы килә. Белүебезчә, җаекта Тукай үзенең хезмәт юлын башлый, беренче акчаларын шунда эшли башлый. Ул типографиядә эшли, Камил Мөттәгый типографиясендә. Анда ул журналист буларак та эшли, редактор буларак та эшли һәм хәреф җыючы буларак та эшли. Иң беренче хезмәте шуннан башланган була. Бу җаек шәһәренең типографиясеннән кайткан, шул хәреф җыю станогының бер өлеше дип әйтик инде. Монда нәкъ менә бастыру, теге гәҗитләрне тиражын арттыру, аларның копиясын ясау өлеше юк, менә хәреф җыюга кагылышлы өлеше бар. Чыннан да бу уникаль экспонат, чөнки ул оригинал. Шунысына игътибар итик, бу бернинди дә муляжда копияда түгел. Икенчедән, Тукайның чордашы дип әйтәбез инде. Әйе, ул җаек типографиясеннән кайткан, ләкин Тукай шушы станокта эшләгән дип әйтә алмыйбыз. Андый фактлар әлегә юк. Технологиясенә килсәк, әле кайчан күрәбез без мондый станокны? Шулай бит. Идел буенда, бер генә музейда да, бер генә регионда да мондый станокны табу мөмкин түгел. Алар сакланмаган. Шунысын аксызыклап узыйк. Менә шушындый вак хәрефләрне берешәр хәрефләп җыя торган булалар, менә шушы калыпка. Аны юллап, шулай итеп тизеп бара торган булалар. Тәүлек буе эшли торган булалар гәҗит чыгару өчен, ялсыз, бернинди ялсыз. Һәм менә шул гәҗитнең иң беренче экземплярын ясау була инде. Хатасыз дөрес итеп җыю була.
Шушы кечерәк калыптан инде берничә ел күчерелә монысына, аннан соң инде ул күчерелә тагын да зуррак икенче калыпка, менә шулай итеп юллап, абзацлап, инде бер бите җыелып беткәч, ул күчә инде зур калыпка. Шуннан инде бу хәрефләр, җыелган хәрефләр өстенә карасылыйлар да, аңа кәгазь битен ябып, аны инде менә шушындый үзенчәлекле уклау белән тәгәрәтә торган булалар. Менә шул беренче экземпляры дип әйтик инде. Беренче бите оригиналы әзер булганнан соң, аның инде санын арттыру күпкә җиңелрәк була. Шушы станокның инде беренче тартмасына игътибар итсәк, ул хәзерге заман клавиатурасын хәтерләтә. Менә мондагы һәрбер тартма сайын аерым бер хәрефләр була. Шуңа күрә инде бу һәрбер хәрефне, литераны алып, буны инде хәреф дип карап утыра башласаң, күзендә калмый, түземлегендә калмый, гомумән бу башны бутый торган, шаштыра торган эш дип аңлыйм мин моны. Инде ул вакытта типографиядә эшләүчеләр, алар инде кайдан нәрсә аласын, ничек эшлисен, инде автоматик рәвештә белгәннәр. Алар инде менә без хәзер клавиатурада ничек эшлибез тиз, алар инде шулай итеп җыя торган булганнар. Тукай шундый четерекле эштән башлаган үзенең хезмәт юлын. Бу комплексны булдыруга Советлар Союзы һәм Россия Федерациясенең дәүләт премияләре лауреаты, әдәбият буенча Нобель премиясе номинанты, язучы Евгений Евтушенко да йогынты ясаган дип әйтәләр. 1966 елда ул Тукайның 80 еллыгына багышланган чараларда катнаша һәм башка кунаклар белән бергә Орчадан Кырлайга кадәр җәяү килә. Монда алган тәэсирләрен ул хөкүмәткә хат итеп юллый һәм Тукай кебек шагыйрьнең туган ягына күбрәк игътибар кирәклеген җиткерә. Шул хаттандырмы, юктырмы, әмма 60нчы еллар ахырында хәзер музей урнашкан җирдә әзерлек эшләре башланып китә. Ә яңа музейга куелачак экспонатлар Кырлайда күптән әзер була инде. Шулай ук безнең музей экспозициясендә Тукай кулы белән үзенең бер туган апасы Газизә Зәбировага бүләк ителгән шкатулка, ике шкатулка, берсе пыяла, берсе агач, калай белән тышланган, инҗе мәрҗән муенга тагыла торган һәм калфак саклана. Тукай Уральскийга, Җаек шәһәренә барып урнашканнан соң, иң беренче әтисенең сеңлеләрендә яши башласа да, ул анда үзенең бер туган апасы белән таныша. Әтисенең беренче хатыннан туган кызы Газизә Зәбирова белән. Һәм Газизә апа инде Тукайны бик ярата. Мәдрәсәгә озатучы, каршы алучы, өстен башын карап торучы шушы апа була. Һәм Тукай инде күңеле белән әнием исән булса да мине шулай нык яратыр, иркәләр, тәрбияләр иде дип уйлый. Һәм үзе хезмәт жалование алып эшли башлагач, акча алып эшли башлагач, беренче хезмәт хакына ул Газизә апасына менә шушы шкатулкаларны, инҗе мәрҗән калфакны бүләк итә. Шулай да Кырлайдагы музейларның барлык серләрен дә чишеп бетерергә ашыкмый әле. 100 кат ишеткәнче, бер кат килеп күрергә кызыгырлык кына булып калсын. Кечкенә генә нәтиҗә ясап шунысын әйтәм. Сәгъди абзый һәм Әхмәтхан бай йортларын, Тукай музеен, алар тирәсендәге паркларны үз эченә алган әлеге комплекс тирән эчтәлекле, излекле тарихи материал тупланмасын тәшкил итә. Биредә һәркем күңеленә ятышлы мәгълүмат таба алачак. Таң атада кич була дигәндәй, безнең Тукай юлы буйлап барган бүгенге сәфәребез дә соңга кадәр барды. Җирле идарә җитәкчесенә Газинур абыйга рәхмәт инде һәм шушы Кырлай музееның җитәкчелегенә һәм музей хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Алар бик зур сабырлык белән көне буе безнең белән бүген йөрделәр һәм Кырлай авылының аның Тукай белән бәйле урыннарын, тарихи урыннарын күрсәтеп чыктылар һәм без аларның барысын да сезгә җиткереп бетерә алдык кебек. Ләкин моның белән генә без әле Тукай юлы дигән туристик маршрут буенча сәфәребезне төгәлләргә ашыкмыйбыз. Бу ике тапшыруда без әле аның бер өлешен генә, бер тармагын гына ачып күрсәтә алдык. Тукай юлы ул бик үзенчәлекле маршрут. Менә шушы Кырлайга килүнең дә төрле вариантлары бар. Чөнки Тукайның Әтнә базарына барганлыгы билгеле, кичкенә вакытта ул аны язып калдырган. Шуңа күрә инде Әтнә аркылы килергә була Кырлайга. Анда шулай ук бик күп бай тарихлы урыннар, Мәңгәр авыллары гына, Берескә авыллары гына үзе ни тора. Ул авыллар аркылы килергә мөмкин. Шулай ук инде Сосна авылы аркылы кирип, Хатня авылына кирип, андагы тарихи урыннарны, шишмәләрне күреп чыгарга була. Анда бик матур һәм тарихи чиркәү бинасы да бар. Шулай булгач, без уйлап торабыз, бу Тукай юлы дигән маршрутны әле тагын бер кат узарбыз, ләкин инде башка яктан. Әлегә сер булып калсын,
кайда булачагы, ләкин инде бу сәфәргә дә әзер булып торыгыз. Әлегә шушында саубуллашабыз, киләсе очрашканга кадәр.